Көчле характерлы, үз-үзенә ышанучан куйган максатларына ирешә, үз сүзле, ярышырга ярата. Шул ук вакытта һәркем белән тиз уртак тел таба, мәче кебек иркәләнергә дә ярата. Бу сыйфатлар барысы да юлбарыс юлында туган кешеләргә хас. Безнең республикабызда зур уңышларга ирешкән шәхесләребез бихисап. Филүс Кахиров күбрәк салмак җырлар башкарса да бик шаян кеше, моңаерга яратмый. Юлбарысның ирләргә хас булган барлык сыйфатлары да бар ди үзендә. Юк-барга үпкәләми, гаилә җанлы, шул ук вакытта горур һәм нечкә күңелле. Миңа 12 яш булганда шул елны көтеп алды минем өчен ниндидер бер могҗизалы ел булыр кебек иде. Ул барыбер үзеңне шулай тоясың да инде. Мин һәрбер кешегә кычкырып йөрим инде. Әле сабакташларыма кычкырам, әйтәм, минем ел, әйтәм, юлбарыс елы туды дип теге шатланып йөргән булам инде. Бер карасаң, минем сабакташлар шулай ук 86-нчы елы бит инде. Шуңа күрә аларның да елы. Алар куйган максатларына ирешер өчен бөтен мөмкинлекләрне куллана. Татарстан Дәүләт Советы депутаты, Язучылар берлеге рәисе Рыкаил Зайдулла бу сыйфатлар кичкенәдән үк уңышка ирешергә ярдәм итте ди. Ул бит инде борынгы заманнан килә бу менә шушы ел исәбен алу 12 ел саен теге җанварлар, хайваннар үзгәреп торган. Шәректән килә, безнең бабайлар да мөселман динен кабул иткәнче шушы календар белән яшәгәннәр. Шуңа күрә алар нидер мәгънә салганнардыр дип уйлыйм барыбер. Танылган композитор Илмир Низамов тулысы белән иҗатка чумган кеше. Татар музыкасын таныту өлкәсендә бик күп эшли. Башында дистәләгән идея кайный. Киләсе ел аларны тормышка ашыру өчен уңышлы булыр дип уйлый. Сирәк хайван, андыйлар күп булмый. Аннан соң аны бик яхшы күңелле дип әйтеп була. Шул вакытта ул куркыта да. Һәм матурлыгы да бар. Юлбарыс кебек үз юлымны үзем алып барам дип әйтә аламдыр. Саумысыз эфирда тыйынлы планета яңалыклар вакыты. Яңалыклар тапшыруын алып баручылар Гөлназ Гыйниятова һәм Илгиз Шәкүров та юлбарыс елында туган. Үзләре турында бик күп сөйләргә яратмасалар да хәбәрләрне яратып җиткерәләр. Гөлназ Гыйниятова бу өлкәдә 23 ел хезмәт куя. Юлбарыс кебек тотрыклылыкны ярата. Горурлык та бар, әлбәттә, аннан соң авырлыклар алдында баш ияргә яратмыйм беркайчан да. Кешене рәнҗетмибез. Ничектер менә ялгызрак йөрергә дә ярата. Мин артык зур компанияларны яратмыйм, юлбарысларда алар шундый бит инде. Бер караганда бит инде менә юлбарыс ул шундый тыныч, горур җаны ясый шулай бит, ләкин ниндидер сәбәпләр булган очракта ул үзгәрергә мөмкин, үзе өчен торырга, әйтик, җавап кайтарырга. Минем белән дә шулай дип уйлыйм, ләкин ниндидер сәбәпләр булган очракта гына. Татарстанда юлбарыс елында туган шәхесләр шактый. Бу елда Россия Дәүләт Думасы депутаты Илдар Гыйлметдинов, хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министры Илмира Зарипова, юстиция министры Рөстәм Заһидуллин туган. Шулай ук Камал театры баш режиссеры Фәрит Бикшәнтәев һәм Татарстанның халык артистлары Илдар Хайруллин, Габделфәт Сафин. Шулпан Касымова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.